Теперь ее подальше поставим. Жылы миш, хуш исле икмәк, әни кайгыртуы, Людмила Макарова ире Алексей белән 3 баласын шундый рухи шартларда үстерә. Хәзер 3 оныгына шатланалар. Ә бит ярты гасырлык мәхәббәт тарихы язылмыйча кала иде, әгәр дә гаилә башлыгы ныклы карарга килмәсә. Владивосток шәһәрендә хезмәт итә идем. Аның өчен генә кире кайттым. Булай кайтасы түгел идем. Без барысын да бергә кичердек. Бәлки шуңа да әле дә яшибез. Бөтен әйбер дә җиңел генә бирелсә, моның кадәр яшәп булмас иде ахры. Просто по жизни. Бер-береңне хөрмәт итү һәм сабыр булу 50 ел дәвамында Мәнәповларның да гаилә учагын саклый. Сүз уңаеннан алар 14 февральдә өйләнешә. Әлбәттә, ул вакытта гашыклар көне турында беркем дә белмәгән, ләкин хисләрен әлегәчә саклап, 2 бала һәм 4 оныкка үрнәк булып торалар. Бүген аларга карата котлау сүзләре җитәкчелектән генә түгел, рәхмәтләрен уллары җиткерә. Бергәләп менә шулай матур иттереп, бүгенгә дә ничек бергә бер кул тынышып яшәп килдегез, киләчәктә дә шулай матур иттереп яшәргә. Танышып китүендә эдике вакытта кинода кино булмады. Шул кино затып кайттым менә аны. Шуннан башланды. Бер-беребез хөрмәт итеп яшәдек инде. Алковлар гаиләсе тарихы да кинотеатрга барудан башлана. Сеанс булмый кала, аның каравы яшьләрдә хисләр уяна. Инглиз теле укытучысы һәм нефтче 40 ел бергә. Кич белән иптәш кызым белән кинога бардык. Билетлар беткән, ә ул туйда шаһит булып чыкты. Бергәләп яшьләр янына туй фотоларын карарга киттек. Шунда кияү егете иләнмәгән күршем бар дип мине Фәрит белән таныштырды. Мы пошли посмотрим фотографии. Первый раз, когда Мин аларның икесе арасыннан берсен сайларга тиеш идем. Дустым Фәйзәне тәкъдим итте. Мин аның киңәшен тотып, һәм йөрәгем кушуы буенча шулай эшләдем дә. сердце я выбрал ее. Диндаровлар гаиләсе ерак 1972 елда туган. Журналист егет Восход колхозының баш агрономы булып эшләүче кызны үзенә яр итә. Ир белән хатын 2 балага гомер бирә. 5 онык һәм 3 оныкчыкның әби-бабасы бүген дә бер-берсенә матур сүзләр белән генә өндәшә, шигырьләр багышлый. Туган көн сайын аны шигырь языла. Яза китабында да чыккан янда. Аның бит яңа елга туры килә. Анда 4 январь аның туган көне. Мин аны инде яңа елда үтеп бит әле. Язасын барыбер туры китерергә кирәк. Бәйрәмне дә шунда спиртырып җибәрергә кирәк. Һәм аның карата да үзенең хисләрен белдерергә. Алтын туйлар күрәк булсын дисәк, еш кылмасын, бәби туйлары, эзелмәсен, бишек җырлары, катлы булсын, никах туйлары. Шигырьләр сөйләнде, җырлар җырланды, ә иң мөһиме үз үрнәкләрендә балаларына һәм оныкларына гаилә традицияләрен ничек сакларга кирәклеге күрсәтелде. Нурлатның олы яшьтәге кәләшләре һәм кияүләре гаиләнең киләсе юбилеенда очрашырга килеште. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.